Шағир Хайретдин Мүжей суғышның бірінші күннәріннән үк алғы сызықта була. 1944 елның 4 сентябрендә Дахау шәһәрендә фашистлар тарафыннан жазалап үтерелә. Бір куактан бір куакка йөгереп пыса-пыса кыз килә. Җил-җил фердәткән чәчләрен кыса-кыса. Ул килә туктый карана, сүз башлый бик тотлыгып, абый, анда шәншелсенлә, дошман килеп җитте диеп. Мин ди качтым, бик ашыктым, бу хәбәр җитсен диеп. Яшә абый, ат тизрәк, бетсеннәр янып, көеп. Кулларым белән кулларын тоттым ул кызчык җанның. Күзләрем белән күзләдем алдагы дошман явын. Анда, урам уртасында солдат туктап жан ала. Сыкраналар карт кырулар, елый бер ятим бала. Янда Максим, мин ут ачтым. Шәшилде урамга ук, бет кадал дөмөк явыз жан, үз каныңны үзең йот. Кызчыгым минем янымда шатлыгыннан сикерә. Я тагын ди, яшьле күзләре көлә.